Так, продолжаем. Әзген онанда туктап. Мына мумуллар, мына мында. Машаллах. Эй, бәш-бәшләр. Нәрсә эшләп отырасыңдар? Тегеннән киләм. Шундый рәхәт җир мына шунда. Пастбищалар, беләсезме? Нәрсә утыртырга, нәрсә ашатырга, мына маллар нәрсә куядыр карыйлар, белмим, булар нәрсәгә. Шулай басып торалар, телевизор что ли там смотрит? Эй! Анда телек юк. Карагыз, а? Вот это дают они, а? Ну, мәмәйләрендә сөт күп, сөтлеләр. Яхшы гына башмаклар. Шулай. Мына монда су, балык, мына монда балык тутырыйм мин, конечно, мына. Монда, наверное, балык до хрена, наверное. Ну, ярар, давай, башмаклар үгезләр, пока. Sütleriniz, конечно, домашний.